Бүгін жымға 5 ноябрь эфирді Соба Дулқынары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясынан сізні мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік мұхим темалар турында қысқаша. Бүтін Россия халық санын алуда қатнашу һәркімнің гражданлық бурышы. Ил күләм мұхим шара ахырына якынлаша. Күршеләрдә яңалык Көкмара районында мәгълүмат үзәге ачылды. Аларның хәзер үз телевидениеләре бар. Бу атнада район советының чираттагы сессиясы узды. Бу атнада хакимият йортының утырышлар залында Соба муниципаль район советының чираттагы утырышы булды. Сессиядан безнең беренче хәбәр. Утырышта район советы депутатлары, уйышма, учреждение предприятия җитәкчеләре катнашты. Утырыш башланганчы иңелек бер төркем хезмәт алдыңгыларына бүләкләр тапшырылды. Соба районы территориаль сайлау комиссиясы рәисе булып эшләгән Галиуллин Мәхсум Вәли улына Россия Федерациясы президентының рәхмәте тапшырылды. Татарстан Республикасы Финанс министрлыгының казначылык департаментының Соба районы территориаль бүлеге җитәкчесе урынбасары Миннекаева Гөлназ Тәбриз кызы Татарстан Республикасы Финанс министрлыгының мактау грамотасы, күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм районда эшмәкәрлекне үстерү өчен өлеш керткән шәхси эшмәкәр Мөбәрәкҗанов Илнур Фәрит улы Соба муниципаль районының мактау грамотасы белән янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүдә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Бөтен Россия ирекле янгын җәмгыяте Гомум Россия иҗтимагый оешмасының Соба районы бүлекчәсе рәисе Нуриев Фәргать Яхья улы Соба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты, иминиятләштерү өлкәсендә нәтиҗәле эшчәнлеге һәм оешуына 30 ел тулу уңаеннан Реса гарантия иминиятләштерү акционерлык җәмгыятенең Бойлар Собасы шәһәр тибындагы бистәсе агентлыгы коллективы, аның җитәкчесе Дәминов Руслан Гарафетдин улы Соба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнделәр. Аннары утырышның көн тәртибенә кертелгән мәсьәләләрне карауга күчтеләр. Беренче көн тәртибе буенча сүз Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Марат Бахмановка бирелде. Ул утырышта катнашучыларны 2022 елга һәм 23-24 елларның планчырына Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының социаль-икътисади үсеше фаразы белән таныштырды. Икенче көн тәртибендә 2022 елга һәм 23-24 елларның планчырына Соба муниципаль районының бюджеты турында районыбызның финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Соңгатов таныштырды. Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының Улы Кибәше һәм Икшермә авыл җирлекләренең җирдән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләрен раслау турында утырышта катнашучыларны башкарма комитетының инфраструктура үсеше бүлеге начальнигы Эльмир Рамазанов таныштырды. Депутатларны шулай ук участок сайлау комиссияләре составына кандидатураларны тәкъдим итү турында район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов таныштырды. Утырышта каралган һәр карар бер тавыштан кабул ителде. Бүтін Россия халық санын алу ахырына якынлаша. Аның тагын 9 көне калып килә. Бу көннәрдә сан алучылар үз участокларында өйләргә йөреп, соңгы кешеләрен саныйлар. Безнең иҗат төркеме бу атнада әлеге мөһим илкүләм вакыйганың Тимыршык авыл җирлегендә ничек үтүен күзәтте. Безнең хәбәр. Бүтін Россия халық санын алуда катнашу һәркемнең гражданлык бурычы. Моны аңлаган бер генә кеше дә бу чарадан читтә калмый. Сан алучыларны өендә кабул итә, мөмкинлеге булмаса стационар участокка килә. Үзенә уңайлы юл сайлап, дәүләт хезмәтләре порталы аша җавап бирү вариантыннан да файдалана ала. Соңгысы 8 ноябрьгә кадәр генә гамәлдә. Тимыршык авылының җирлек бинасында урнашкан 01009 номерлы стационар участок Тимыршык, Шыңар, Симет авыл җирлекләренә хезмәт күрсәтә. Сан алучыларны өендә кабул итә алмаучылар үзләренә уңайлы вакытта бирегә килеп сорауларга җавап бирә ала. Әлфира Нәҗипова сан алуның беренче көннәреннән үк, ягъни 15 октябрьдән бирле биредә кешеләрне кабул итә. Монда инде башта 3 көндә халык бик күп килде. Хәзер инде 18-нән безнең переписчиклар йөри башлагач, өйдә була алмаган, өйгә кертергә теләмәгән, эштә булган кешеләр килеп халык санын биреп китә ала.
Монда 33 сорау бирелә инде. Авыр сораулар түгел, халык бик теләп җавап бирә. Стационар участок иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. Тимершык Собага юл өсте булганлыктан авылларда яшәүчеләр районга барышлы я кайтышлый бик теләп монда кереп сон алуда катнашу бурычын өстләреннән төшерәләр. Бирдә COVID-19дан саклану, куркынычсызлык таләпләре дә беренче урынга куелган. Дезинфекция чаралары белән тәэмин ителгән. Безгә бөтен уңайлыклар булдырылган. Планшетлар бик әйбәт эшлиләр. Констоварлар бирелгән, маскалар, перчаткалар бөтенсе белән тәэмин итеп торалар. 01009 стационар участогына 7 сон алучы беркетелгән. Алар карамагына Олы Шыңар, Кече Шыңар, Ойот, Шулпыш, Түлешкә, Собай, Мингәр, Тимыршык, Кызыл Мишә, Көйек, Яңа Мишән, Иске Мишән, Бакшанды, Керәнне, Югары Симет, Түбән Симет авылларында яшәүчеләр керә. 3 сон алучы инде үз участокларында бу эшне төгәлләгән. Шушы хакта алар хәзер дә көн сайын стационар участокка хисап биреп бара. Гөлсирин Шакурова Тимыршык авылы буенча сон алучы. Ул үз эшеннән бушаган арада көндезләрен һәм кичләрен өйләргә йөреп, авылдашлары белән күрешә. Аларга сон алу сорауларын биреп, җавапларын терки. Сәмсез. Ойнайсыз. Сәмсез. Мин сезгә сон алучыйм. Шакурова Гөлсирин. Соннан окуна китәгез әле. Әйдәгез. Анкета 33 төрле сорауны үз эченә ала. Кешеләр яше, милләте, гаилә хәле, белеме, керемнәре, торак шартлары буенча җавапларын бирәләр. Бу мәгълүматларның барысы да хакимият органнары эше өчен бик мөһим. Шулардан чыгып, алга таба ил җитәкчелеге яңа программалар гамәлгә куйганда халкының ихтыяҗын исәпкә алсын өчен. Тормышка чыкканнан соң 2018 елга да безгә дәүләт тарафыннан арендный жилье тапшырылды. Бүгенге көндә шушы йортта яшибез. Бу яшьләр өчен бик кирәк программа. Мин бик рәхмәтле барлык җитәкчеләребезгә дә. Алга таба да мондый программалар күбрәк булсын иде. Яшьләребез авылда калса, киләчәгебез өчен барыбер да мөһим. Гөлсирин Шакурова участогында барысы 282 хуҗалык. Ул аларның күпчелегендә инде булырга өлгергән. Бүгенгә 45ләп өйгә барасым калып килә ди. Әле быел беренче тапкырдан катнашам бу сон алуда. Бик теләп катнашам. Халык та бик теләп сон алуда катнаша. Теләп җавап бирәләр сорауларга. 33 сорау теләп җавап бирәләр. Бөтен Россия халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Безнең районда бу эш инде төгәлләнү алдында. Халыкның бик аз проценты гына сон алмыйча калып килә. Шуңа райондашларны мөһим чарадан читләшмичә сон алучылар белән очрашырга яки үзләрендәге стационар участокларга килергә чакырып калабыз. Бөтен Россия халык санын алуда агымдагы атнага мәгълүматлар буенча ил халкының 63% катнашкан инде. Бу якынча 90 миллион кеше дигән сүз. Шулардан 20 миллион кеше халык сан алу чарасын дәүләт хезмәтләре порталында узган. Ил күләм сан алудан берәү дә читтә калырга тиеш түгел. Хөкүмәт җитәкчелеге мөрәҗәгатен җиткерәбез. Кадерле милләттәшләр, бөтен Россия халык исәбен алу, илнең бөтен халык катнаша торган, ил үсеше өчен кирәкле, даими үткәрелүче чара. Аңа катнашу, ирекле гамәл, һәр кемнең үз ихтыярында. Телне, милләтне саклау күзлегеннән карасак, жан исәп безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече. Һәр беребез үз нәселенең, үз гаиләсенең үткәненә күз салсын. Ата-бабалары ничек яшәгән, аларга үз милләтен, телен саклап исән калу бер вакытта да бит җиңел булмаган. Моны тарихтан да беләбез. Кай берәүләр хәтта ватанын, ана телен яки татарча исемен югалтса да, милли җанын югалтмаган. Чөнки милли хис, телисеңме, теләмисеңме, ана сөте белән кирип, каныбызда яши. Ата-бабаларыбызның васияте аманаты булып яши. Бу аманатны тиешле иясенә, балаларыбызга, оныкларыбызга, яшь буынга, гомумән киләчәгебезгә без тапшырырга тиешбез.
Аманатка хыянат итмик, кадерле милләттәшләребез. Безгә тапшырылган иң изге аманат ана телебез, милләтебез бездә тукталып, югалып калмаска тиеш. Аны буыннан буынга җиткерү һәрберебезнең милләтебез каршындагы иң җаваплы бурычы. Әти-әниләребезне ярату, ата-бабаларыбызны ихтирам итү билгесе ул. Моны халык исәбендә катнашып, турыдан-туры белдерү иң үтемле, иң нәтиҗәле чара. Без бу хукуклардан әти-әни, әби-бабайларыбыз теләгәнчә горурланып, тулысынча файдаланырга тиешбез. Акыл белән эш итик. Бердәм булыйк. Бердәм булсак, без һич шиксез булдырабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, ил буенча халык санын алу бара. Бу чара без татарлар өчен аеруча мөһим. Чөнки халкыбыз илебезнең төрле төбәкләрендә яши. Татарларның Россиядә сан буенча икенче урынны саклап калуы синнән, миннән, барчабыздан тора. Минем бала чагым Акташ авылында үтте. Рус мәктәбендә белем алдым, рус малайлары белән уйнадым, аралашу нигездә рус телендә иде. Татар әдәби телен мин максатчан рәвештә Дәүләт Советы рәисе булып сайлангач өйрәндем. Депутат язучыларыбызның китапларын укып, алар белән бәхәсләшеп, фикер алышып. Бу аралашулар миңа татарның дөнья тарихында тоткан ролен тирәнрәк аңларга ярдәм итте. Һәм безнең алда торган максатларны да. Тормыш тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтергә телим. Кайда гына яшәсәк тә, нинди генә телләрдә сөйләшсәк тә, безнең тамырларда татар каны ага. Геннарда хәтер саклана. Кадерле ватандашлар, мин барыгызны да җан исәптә татар дип язылырга чакырам. Халкыбызның киләчәге безнең кулларда. Узган атнада Татмедиа акционерлык җәмгыяте Кукмара районында журналистлар СММ белгечләр өчен 2 көнлек укулар оештырды. Укуда социаль шелтәрләр белән эшләү үзенчәлекләренә басым ясалды. Шулай Кукмара мәгълүмат үзәген ачуда да катнаштык. Бу хакта тулырак алдагы репортажда. Кукмарада яңа мәгълүмат үзәге барлыкка килде. Капиталь текләндерүдән соң ачылган бинада хезмәт таны газетасы редакциясе, аның интернет басмасы, Кукмара 24 телекомпаниясе һәм Кукмара авазы радиосы эшләячәк. Узган атнада исә Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриевның инициативасы, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның теләктәшлеге һәм Татмедиа акционерлык җәмгыятенең булышлыгы нәтиҗәсендә телевидение ачылды. Кукмара мәгълүмат үзәгенең яңа бинасын ачуда Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев, Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев, Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Садыков, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Римма Ратникова һәм башкалар катнашты. Татарстан актив үсә торган төбәк. Халыкка иң беренче чиратта җирле мәгълүмат кирәк. Моның өчен телевидениедә, радиода, басма матбугатта, социаль челтәрләрдә үсәргә тиеш диде Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Садыков. Татарстанда бүгін ең актив үсіп келуші райондардың бірісі. Алар инде сыйыс ойуғынан түгіл, любой өлкәдә бүгінгі көндә бик актив эшлиләр. Юққа гына түгелдер, ең біріншілерден болып, райондар арасында шундый бик көчле телеканал оештыруга булдылар алар. Әлбәттә, бу җирле хакимиятның зур булышлыгы нигезендә эшләнде. Әлбәттә, безнең өчен бу зур дәрәҗә, Татмедиа өчен татар телендә эшләүче, актив эшләүче шундый бер үзәк булу безгә бик сөенеч. Мисал өчен менә Сабада безнең бик актив эшләп килүче филиалларыбыз бар. Хәзер инде Кукмарада алла бирсә телевидение булачак, радио булачак. Бу әлбәттә татар теленең үсүенә зур өлеш кертте дип өметләнәбез. Чөнки Татарстан ул бик актив үсүче регион. Анда тормыш Казанда гына бармый. Безнең район үзәкләребез, шәһәрләребез бик актив. Менә Кукмараны карагыз, инде матур шәһәр. Монда тормыш гөрлей. Milli turmuş gürlüğü, tatar turmuşu gürlüğü. Şu an kere bunda ihtiyaç var. Tatar tilinde işlevşi radyoga, televideniye ihtiyaç var. Halk tarafından da bu kızıksına olay birse, hele bu televideniye radyo açılığı gazetke degen zor etergeç bulaşak. Buna biz söyleştik.
Мында Алла берсе булдыра кирәк татар китаплары, гәҗитләре, журналлары сату точкасы. Нәре бер киоск форматында. Әлбәттә, бу да бүгенге көндә кирәк. Халык хәзер татар телендәге контент белән бик кызыксына. Иң мөһиме телевидение, радио белән тукталарга ярамый. Хәзерге яшьләр, хәзер үзебездә менә күрәсез, бөтенебездә телефон, социаль челләрдә утырабыз, WhatsApp'та, Instagram, TikTok'да да китте. Татар теле контентны җирлектә, шушы җирлектә социаль челләр өчен әзерләргә кирәк. Әлбәттә, бу телевидение, радио өчен бик мөһим әйбер. Менә шушындай матур бина булу, шушындай җиһазлар булу, әлбәттә, эш рәвешенә бу тәэсир итә. Шартлар бик мөһим. Менә без Татмедиа тарафыннан бу көндә зур игътибар бирәбез. Районнарда, шәһәрләрдә эш рәвешләре, эш шартлары яхшы булырга тиеш. Социаль челләр ул киң даирә. Монда күбрәк контент булган саен аудитория да киңәя. Күбрәк блогерлар булган саен безнең гәҗит журналларыбызга да бу яхшы. Чөнки аудитория киңәя. Татар телендә контент эшләүчеләрнең саны арткан саен аудитория киңәя. Бу бик мөһим. Авыл җирлегендә дип торырга ярамый. Бүгенге көндә безнең тракторист блогерларыбыз да бар, сыер савучы блогерлар да бар. Бүгенге көндә татар кешесе сусаган ул андый контентка. Ул көтә җирле мәгълүматны. Кешегә кирәк аралашу. Әлбәттә, менә шушы коронавирус вакытында без аеруча сизәбез. Кешегә җитми аралашу, сөйләшү, күрешү, кызганыча каршы менә шундый хәлләр бүгенге көндә. Ләкин социаль челләр аркасында кеше берсенә берсе сәлам җиткерә ала, үзенең тормышын сурәтли ала. Әлбәттә, актив рәвештә бүген татар кешесенә районнарда да бу юнәлешкә керергә кирәк. Аеруча безнең филиалларга социаль челләргә кирәк. Бүтән кеше бүгенге көндә телефонда, Instagram'da, WhatsApp'ta һәм безнең бурыч Казан белән генә тормыш бармый бит әле. Кукмара турында, Саба теләче турында мисал өчен күп төрле кызыклы контент кирәк һәм күбрәк инде халыкчанлык кирәк. Кешеләр, тере кешеләр, авыл җирендә яшәүче, эшләүче хезмәт кешеләре буларны күрсәтергә кирәк. Телевидение ашу бик җаваплады. Ә киләчәккә карап эш иткәндә ул бик кирәк. Телевидение төбәкнең үсеш күрсәткече дә булып тора. Айдар Сәлимгәрәев үз чыгышында кадрлар туплау һәм аларны өйрәтү мәсьәләсенә басым ясады, алдынгыларны бүләкләде. Күкмара мәгълүмат үзәге җитәкчесе Гөлгенә Шәриповага бүләк тапшырды. Кызыл тасманы кискәч, җитәкчеләр һәм кунаклар эшкә үтте. Бүлмәләр, студиялар белән таныштылар. Бәйрәмгә Күкмараның мәгълүмат хезмәте ветераннары да чакырылган иде. Алар яңа бинаны карап, хәзерге эшләү шартлары белән танышкач, бик канәгать калдылар. Хәзер компьютер җыя. Элек без эшләгәндә машина җыядыр, линотип дигән машина җыядыр. Төзәтү бик авыр ошибкаларны, хәреф хаталарын төзәтү, читенеге. Ә хәзер шундый компьютерларны төзәтәсе. Газет бик кайшыга, күңелле укырга, әле хәзер дә алдырам газетны. Көн олган көнне төнсен укып чыгам. Ахыргы көнгә кадәр сагындыра, эшләгән еллар сагындыра, коллегалар сагындыра, бик сөйдем. Бөтенесен күрәсем килде. Күкмара районында чыгып килүче хезмәт даны газетасы тираж җыю буенча республикада иң алдынгыларның берсе. Димәк, районда социаль тормыш гөрли, район үсештә дигән сүз. Халыкның тормышын яктыртуда алга таба радио һәм телевидение эшчәнлеге бик мөһим. Телевидениеның матди-техник базасы өчен яңа материаллар алыначак. Күмәк тырышлык куанычлы нәтиҗәләрен бирми калмас. Газетада кызыклы мәкаләләр, радио, телевидениеда мавыктыргыч тапшырулар барлыкка киләчәк. Мы вместе попросили президента нашей республики, чтобы в Кукмаре появилось кукмарское телевидение. Мы имеем эту возможность, это очень большое счастье, что в Кукмаре в таком масштабе сегодня мы имеем кукмарское телевидение, оснащенное, новое. Отметили уже коллеги, что это один из самых лучших филиалов среди муниципальных образований нашей республики. Конечно же, это большая гордость для меня и гордость для наших жителей нашего района. Я уверен, у нас люди, население, которое проживает в Кукмарском районе, очень активно читает нашу газету, читали до этого и читают. И, конечно же, очень активно у нас радио было в районе, хоть она и 3 года только еще работает, она приостановилась была. И информационный центр Кукмарского района находится под одной крышей, и она еще будет интереснее для населения, они могут сюда приходить, брать информацию, и, конечно же, будет доступ
доступ и к телевидению, и к радио, и для жителей, и для предпринимателей нашего района. Күкмарага укырга килгән журналистлар да күп мәгълүматлар алдылар. Күкмара мәгълүмат үзәге матур уңайлы бинасы эшләү шартлары белән сакландырды. Алга таба да биредә очрашулар, тәҗрибә уртаклашулар насыйп булсын. 4 ноябрь Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан Россиянең һәр субъектында этнографик диктант акциясы үтә. Ул 3 ноябрьдә башланып 7 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Аның беренче көнендә безнең иҗат төркеме район үзәк китапханәсендә эшләде. Этнографик диктант Сауба районында 2 мәйданчыкта район китапханәсе һәм күп милләтле халык яшәүче Иштуган урта мәктәбе базасында үтә. Профессиональ этнографларның тест биремнәренә район китапханәчеләре иң элек традицион форматта җавап бирде. Biz bugün kitapxanachilar bilan birga birdam etnografik diktant yazdık. Etnografik diktantның maqsadi Tatarstanda yaşaучы milletlərinin turmuşı bilan, tarixi bilan, мәдәнияте bilan таныштыру һәм бераз гына үзебезнең белемнәребезне сынап карау иде. Без бик яратып инде менә 4нче ел катнашабыз шушы этнографик диктантта. Башка елларны безнең китап укучыларыбыз да катнаша иде. Бу ел инде алар онлайн, компьютердан язалар һәм без аларның җавапларын күзәтеп барабыз. Үзебез дә әле яңадан катнашачакбыз онлайн форматта компьютердан. Бергә инде җыйналып эшләүнең кызыгы, тәме бар. Үзебез белгәннәребезне уртаклашабыз, белмәгән сорауларыбызга әле менә монысын белмибез икән дип алга таба үзебезгә белер өчен, өйрәнер өчен әле максатларда билгелибез. Диктантны инде авыр дип тә әйтергә мөмкин. Хайран гына авыр, катлаулы сораулар бар. Чөнки ул элеккеге тарих белән бәйле, һәр милләтнең аның әдәбияты белән бәйле. Инде милли ризыклар, милли киемнәр буенча сорауларга бик җиңел җавап бирәбез. Чөнки без инде ел әйләнәсендә, безнең елыбыз да бу ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы иде бит. Без ел әйләнәсендә шушы Татарстанда яшәүче милләтләрне өйрәндек. Үзебезнең Instagram битебездә аларның тарихы, аларның мәдәнияте белән үзебезнең китап укучыларыбызны таныштырдык. Һәм инде белемнәребез хайран тупланган. Бу ел инде без бик күп сорауларга җиңелдән җавап бирдек. Һәм инде паркка да чыгып әле без райондашларыбызга шушы милләтләр турында сөйләдек. Алар инде үзләре кызыксынып килеп, сез бүген нинди милләт киеменнән, нинди милләт турында сөйлисез дип үзләре кызыксынып сораулар да бирделәр әле. Илсияр Шакирҗанова диктантны офлайн һәм онлайн форматта да үтте. Соңгы вариантны сайлаган катнашучыларга сертификат та тапшырылачак. Башка еллардан айырмалы буларак этнографик диктантта быел халык саны алу буенча да сораулар бар иде. Хәзерге вакытта халык саны алу бара. Шуның өчен әлеге сорауларга җавап бирү авыр булды дип әйтмәс идем. Онлайн форматта эшләү тоткарлыклар белән башкарыла. Бу катнашучылар санының күплеге белән бәйле. Иртәнге якта сайттан 50 меңләп халык файдаланды. Бүтән милләт халыклары белән танышасың, аларның гореф-гадәтләрен, тарихларын, көнкүрешләрен өйрәнәсең. Шуңа күрә дә мин бу этнографик диктантны бик кирәк дип саныйм. Сорауларга җавап бирү өчен 45 минут вакыт бирелгән. Диктант күп милләтле илебездә этнографик грамотлылык, милләтләр хакында мәгълүматларга ия булуына максат итеп куя. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында ул тагын да популяр. Халыклар бердәмлеге уңаеннан безнең инде китапханәбездә бик зур эшләр башкарылып килә. Аның берсе инде безнең Instagram шилтәрендә әдәби алан проекты. Без инде төрле халык милләтләреннән торган әкиятләрдән үзекләрен куеп барабыз, мәкаләләр, сынамышлардан. Ул инде безнең хәзерге вакытта да актив эшләп килә. Шулай ук инде безнең менә каникул вакытларында балаларга махсус чаралар эшләнеп килә. Һәм инде менә бүген безнең 5нче сыйныф укучылары киләчәк. Аларга инде мин кулыма китап алам дигән проектыбыз эшләп килә. Шул ук халыклар бердәмлеге елына багышланып эшләнгән проектыбыз инде ул безнең. Бүген инде безнең тагын этнографик диктант та булды. Аны да Аллаһка шөкер эшләп чыктык. Акция 7 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Нәтиҗәләр 12 декабрь Россия Федерациясе Конституциясе көнендә ясалачак. 4 ноябрь Халыклар бердәмлеге көне. Бу көн безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Дәүләт күләмендәге бу бәйрәм 1612 елгы тарихи вакыйгаларга барып тоташа. Төрле милләт, дин һәм төрле катлам вәкилләре бер булып, уртак ватаныбызны чит ил басарлардан азат иткән. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешүе өчен берләшүе, ватанга карата шиксез мәхәббәте илебезгә тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Шул уңайдан районыбызда эшләп килүче Халыклар бердәмлеге ассоциациясе вәкилләренең бәйрәм котлавын җиткерәбез. Районыбызда бүгенге көндә
32 мең халық яши. Шулың 96%-ын татарлар тәшкил итә. 3% урыс милләт вәкилләре һәм калган 1%-ын инде башка төрле милләт вәкилләре тәшкил итә. Бу саннар әлбәттә инде бүгенге көн белән түгел, 2010 елда алынган перепись баш сан алу да саннардан алынган. Бүгенге көндә инде безнең сан алу кабаттан бара. Бу саннар үзгәрергә дә мөмкиннәр. Без инде башка милләт вәкилләре белән тыгыз элемтәдә яшибез районда, аралашып, хезмәттә булмасын, ялда булмасын, гомумән тормышта семьялар бер-берсе белән шулай итеп матур итеп аралашып яшиләр. Районыбыз әлбәттә инде саф татар районы буларак республикада танылды. Әлеге форсаттан файдаланып, хөрмәтле телевизор караучылар, һәр барчагызны бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Һәр барчагызга тигезлек, тынычлык, иң кирәге сәламәтлек. Бүгенге көндә булган вазгыятьтә инде иң мөһим урынны алып тора сәламәт булу. Сәламәт булып, алга таба дагы менә моңарча кадәр ничек матур итеп аралашып яшәдек, алга таба да шулай итеп яшәргә язсын дип теләп каласым килә. Бәйрәм белән барыгызны. В Сабинском районе проживает около 1000 человек русскоязычного населения. Основная масса их проживает в селе Шамардан и в соседних деревнях. В Шамардане русскоязычное население, как правило, смешанные браки. Это русские с татарами, с удмуртами и тому подобное. Проживание живут хорошо, никаких вопросов не возникает, так как это уже десятилетиями все. Также на территории района проводятся национальные мероприятия, при поддержке Русского национального культурного объединения, поставляются костюмы, также помощь в проведении праздников, таких как Пасха, Масленица и тому подобные праздники. Также уделяется внимание воссозданию детских творческих коллективов и молодежных. И также я хочу в свою очередь поздравить жителей района с праздником. Желаю всего хорошего, здоровья, так как здоровье является основным на сегодня вопросом в связи с ковидом. Желаю всем самое главное не болеть. С праздником. Безнең Соба районыбызда бүгенге көндә инде 200-гә якын удмуртлар яши. Шуның күбесе Иштуган авылыбызда яши. Иштуганга килгәндә инде безнең Иштуган ул күп милләтле авыл җирлеге. Удмуртлар белән янәшәдә инде безнең бүтән милләт кешеләре дә яши бит инде. Без инде үзебезнең удмуртларга килгәндә үзебезнең гореф-гадәтләребезне сакларга тырышабыз. Бәйрәмнәребезне үткәрәбез. Мәктәпләрдә мероприятияләр үткәрелә. Инде бүген бит инде безнең халыклар бердәмлеге көне. Шул форсаттан файдаланып, минем бар халыкны да мондый бәйрәм белән, шундый бәйрәм белән котлап китәсем килә. Барыгызга инде минем бары тик саулык, сәламәтлек, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп яшәгез. Инде удмуртчада әйтеп китәсем килә, котлап китәсем килә. Вань удмурткалкес Яслен огажашко наналанас дечкалашко, вандала сижишко тазалык, энвише, узырулы, улыньяста әйбәт мәтлуас, энвише, дип, шундый котлаулар белән. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Бәйрәм ялларыгыз күңелле, матур узсын. Бүгенгә сау булыгыз.